Күңлең тулып елаганда, шатлығыңнан бейгенде, жимірттіріп ішлегенде, тәуге тапқыр шырашқанда, сағынғанда, юқсынғанда, ертен құяш балқығанда, түннерін ой қалыққанда, сүйген ярны юғалтқанда, мәхәббәткә юлыққанда, йөрәкнең һәр тибешендә, күңел қылы тибрешендә, тәнебездә жан булганда, жыр яңгырар һәр тарафта. Һәр кешенең йөрәгеннән мәхәббәте балкып чыккан. Тирә-юньгә үз бәхетен җыр моң аша бүләк иткән. Болгар радиосы исә тибрәлгән шушы монда. Милләтебез мәхәббәтен туплаган бер урында. Бары бүген сезнең алда ел нәтиҗәсе булыр. Һәммәбездә көтеп алган алтын йолдызлар балкыр. Болгар радиосы 5-нче милли музыка премиясы Алтын йолдыз. Бергә булыйк, бердәм балкыйк.
Hayırlı kеш, dostlar, туғандар, келген қонақлар. Ошықмағыз әлі, ошықмағыз. Milli премия топшыру тантанасын шушылайттырып боштайлар деймін енді. Әнешләп әле юк, милли дигәчтә мұңайып утырырга димәгән. Рәхәтләндереп, ял итәргә, йолдыз белән бергә, балқырга кирәк. Яраткан җырчыгызга мәхәббәтегезне тагын бер кат ирештергә теләсәгез, кулларыгыздагы утлар белән файдалана аласыз. Һәм шулай ук әлбәттә кичәбезне шау-шуга гына да әйләндереп калдырырга ярамый, шулай бит. Йолдызларны тапшырган илаһи затлар сыман кичәбезне зәвыклы итик. Бу бит инде Иске алу кичәсе Иске алу кичәсе түгел, бу Болгар радиосының 5-нче алтын йылдыз милли музыка премиясе тантанасы. Менә шуңа да инде зауыклы булсын. Чөнки без бүген тамашачы алдында сынау тотабыз. Сынау, ни сөйлисең син, Илфар? Бүген беркем дә бернинди дә сынау тотмаячак. Ничек инде сынау тотмый? Нәрсә эшлиләр соң алайса? Ел буена сыналган җырларга бәя бирәбез бүген. Дөрестән дә без бүген алтын медалистларыбызны барлыйбыз. Алайса, без ул кемнәр? Без җырчыларны алтын фондка теркәүчеләр. Әлеге тантананы алып баручылар Лейсан Гарифуллина, Ильфат Хафизов, Гөлназ Файзрахманова һәм Илфар Кәримов. Инде һәммәбез бергәбез Болгар радиосы алып баручылары. Ярый, җырчы йолдызлар без алып баручылар алтын фонд. Ансаңлашыла. Алайса, Болгар радиосы монда нәрсә? Ильфак, Болгар радиосында тамашачыларыбыз мәхәббәте белән җырчы арасындагы күпер. Беләсезме, кемдер бу күперне бүген беренче тапкыр узачак, кемдер инде меңләгән тапкыр узган. Игътибар итик. Беренче номинация. Татар эстрадасы легендасы. Dal birisi dallarda, dal birisi dallarda,
Татар эстрадасы легендасы. Татарстанның халық артисті Хәмдүнә Тимирғалиева. Хәмдүнә ханым Тимиргалиева мәртәбәле диплом, шәшәкләр бәйләме һәм Болгар радиосы 5-нче милли музыка премиясенең алтын йылдыз сыны белән бүләкләнә. Илфар, хөрмәтле тамашачыбыз, мин әйтәм, нигә әле без бер җыр белән генә шикләнеп калабыз? Әйдәгез Хәмдүнә апаны сәхнәдән җибәрмибез. Шыннан да безгә тагын бер генә җыр бүләк итсәгезче. Шын күңелдән. Хәмдүнә Тимиргалиева. Бергә җырлыйбыз. Хәлләремне сорамагыз, елларны санамагыз. Шөкер диеп яшимәне, яшемне сорамагыз. Ömür gözüme җитсәм дә картая белмиерәк. Хәлләреңне вакытлы ялган дуслар була бик сирәк. Ömür gözüme җитсәм дә картая белмиерәк. Хәлләреңне вакытлы ялган дуслар була бик сирәк. Кыен шаклар булсалар да яман уйламагыз. Изге ният белән йөрсәң, уң булыр юлларыгыз. Бер күрешү, бер гомерлә җылы җан эредә. Бергә җанны кадерен белик, гомерләр үтә килә. Бер күрешү, бер гомерлә җылы җан эредә. Бергә җанны кадерен белик, гомерләр үтә килә. Хәлләремне сорамагыз, елларны санамагыз. Шөкер диеп яшимәне, яшемне сорамагыз. Җырлагыз да минем гомер, сезнең белән бергәләп. Калбенергә теләсәгез, йөрегезгә килгәләп. Җырлагыз да минем гомер, сезнең белән бергәләп. Калбенергә теләсәгез, йөрегезгә килгәләп. Калбенергә теләсәгез, йөрегезгә килгәләп. Җырлабыз да минем гомер, сезнең белән бергәләп. Калбенергә теләсәгез, йөрегезгә килгәләп. Калбенергә теләсәгез, йөрегезгә килгәләп. Йөрегезгә килгәләп. Татарстанның халық артисты Хәмдүнә Тимиргалиева. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Эх, Илфак, нишли икән бу Илфар һәм Гөлназ белән? Нигә нәрсә булган аларга? Артык дөрес алар, эшне пошыра башлады. Нинди киңәшләрең бар? Бәйрәм булгач, бәйрәм булсын. Әйдә бераз шиметеп шаярып алабыз. Әдәмне дә җимахтан һава аркасында куганнар дисезгә ярсәң. Әллә курыктың? Юк ла, инде мин һәрвакыт шаяру ягында. Аха, шайтан уты кабына башлады күзләрендә. Әйдә, беткән баш, беткән. Бер шиметтереп кытырып алыйк әле. Алайса сөйләштек. Сиңа Илфар, миңа Гөлназ. Килештек. Әйдә. Тукта. Әйдә хәзер бар ширатны бозып, иң мәхәббәтле җырчыны чакырабыз. Иң лирик җыр.
söyleyeyim sırlarımını şişem jillerden seni jillerden sonra hallerimini selam yolla mina jillerden meni tanırsan mı sinirken doğan jilleri bulat neysen meni tanırsan mı sinirken doğan jilleri bulat neysen Kuşpan kuşunun yazıp kanatına Kuat jibersem barıp jiber mi? Oğlum suğa sorsam soğuşumunu Soğuşların ağı jiber mi? Terez aşarsın mı sinirgen Koşular bulaşıp nirgilsen Terez aşarsın mı sinirgen Koşular bulaşıp nirgilsen Gül bakşağa gelsem suqmaqlardan Ezilep yerim sinen izlerini Güller orasında zenger şeşek Xəfirlətəsinin küzlərini Simadip bilərsən sirirken Gülleri yaratıp baş isen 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 Güllerini yaratıp baş isen Bugünden 5-ci Altın Yıldız Bulgar Radyosu Milli Muzika Premiyası laureatı Ruslan Kiramudinov. Mərtəbəli diplom, şeşəklər beyleme hem Bulgar Radyosu'nun 5-ci Altın Yıldız Milli Muzika Premiyası'nı Ruslan Kiramudinov'a topşırılar. Tufan ağa Memnulin sizlere Tataristan'ın ot kazangan sanat işliklisi İlgiz Zakirov kiye. Alkışlar avtorlarga. Biz Güçlü İlgiz alkışlar. Zakirov'nu karşılayız. Güçlü alkışlar.
Иҗади йомышлар һәм менә шушындый мөлаем алкышлар алда сезне сәхнә артына озатабыз. Карагыз әле. Ау. Сез нәрсәгә дип чыктыгыз әле монда? Нишләп әле юк? Миңа калса, киләсе номинацияне иң яхшы алып баручылар дуэты игълан итәргә тиеш. Нәкъ шулай бик дөрес ләйсән. Илфар, әйдә, игълан ит. Юк, тукта. Илфак, әйдә, игълан итәбез. Карагыз әле, бәхәсләшмик әле, тыйнаграк булыйк. Иң халыкчан дуэт. Исәнмесез? Хәерле кич! Китә! Шал тарихлардан күренә синең атамаларың, мираска бай син авылым, кадерле туган ягым. Дөньяның бер почмагында җәннәттәй табигатьле туган авылга мәхәббәт биләп алган йөрәкне. Байлар сәрдегәнем, болынларда гөлләрең, җанга шифа дава бирә нур зинә чишмәләре. Байлар сәрдегәнем, синдә яшьлек эзләрем, Балар чакның сукмаклары, һәр көннең газизләре. шифешмәс инеш буенда зирекләрнең шаулавы, сагынып кайтам туган авылым, даулы урманнарың. Бер елгасы су буенда үскән тал тирәкләре, авылымның саф һавасы күтәрә күңелләрне. Байлар сәрдегәнем, болынларда гөлләрең, җанга шифа дава бирә нур зинә чишмәләрең. Байлар сәрдегәнем, синдә яшьлек эзләрем, балар чакның сукмаклары, һәр кемнең газизләре. Иң электән ул гомергә синдә бит тырыш халкым, итекчеләр авылы дип атырга бардыр хакым. Менеп сәрә тауларына көч алам сиңа кайткач, туган авылны онытмый яшикче әйдә якташ. Байлар сәрдегәнем, болынларда гөлләрең, җанга шифа дава бирә нур зинә чишмәләрең. Байлар сәрдегәнем, синдә яшьлек эзләрем, балар чакның сукмаклары, һәр көннең газизләре. Байлар сәрдегәнем, болынларда гөлләрең, җанга шифа дава бирә нур зинә чишмәләрең. Байлар сәрдегәнем, синдә яшьлек эзләрем, балар чакның сукмаклары, һәр көннең газизләре. Көчле алкышлар Алсу һәм Азат Фазлыевка. Халыкчан дуэт. Байлар сәрдегәне җырының көен һәм сүзләрен Венера Махмутова иҗат иткән. Көчле алкышлар Алсу һәм Азат Фазлыевларга. Һәм инде Венера ханыма да матур-матур чәчәк бәйләмнәре. Рәхим итегез. Шулай ук мәртәбәле диплом һәм чәчәкләр сезгә. 60 кына хуҗалыклы кечкенә генә авылны бөтен милләтебезгә танытканыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Алкышлар. Миңа калса инде бу авылдан килгән вәкилләр. Алкышлыйк әле үзләрен.
Шыннан да, бигрәк тә халкыбызга хас милли бизәкләрдә күренә безнең татарлыгыбыз. Эй, Илфак, бизәк тагып кына татар булсаң икән. Олай дейме инде, мин каным белән шын татар. Бизәк ул, әллә каян татар икәнемне күреп торсыннар өчен. Күрүдән ни файда? Әгәр дә кылган гамәлләрең булмаса, Аңламадым, ни әйтмәкче буласың син? менә үзең уйлап кара, үзеңә матур бер куясың, берәр максат куясың, аңа ирешә алмыйсың. Менә шуннан ни файда? Ансы белән килешәм. Иң максатчан җырчы. Мәхәббәтнең канатлары көчле, күтәргешең булган чагында. Синең белән мине тоташтырып, бер яңа җыр туа җанымда. Яннарыңа шам, яннарыңа сине көткәнә мине алтыным кара бураннар киртә. Була алмас, сүндер алмас йөрәк ялкыны. Бәхетемә шам, бәхетемә чәчәк бәйләмнәре кулымда. Синең сүзләр сөю тулы күзләр шакырып тора юлымда. Яннарыңа шам, яннарыңа сине көткәнә мине алтыным кара бураннар киртә. Була алмас, сүндер алмас йөрәк ялкыны. Кайда барсам, кайда йөрсәм әле, сиңа алып кайтсын юлларым. Синең күздә булсын минем караш, синең кулда булсын кулларым. Яннарыңа шам, яннарыңа сине көткәнә мине алтыным кара бураннар киртә. Була алмас, сүндер алмас йөрәк ялкыны. Яннарыңа шам, яннарыңа сине көткәнә мине алтыным кара бураннар киртә. Була алмас, сүндер алмас йөрәк ялкыны. Сүндер алмас йөрәк ялкыны. Илнур Гомәров. Илнур максатына иреште, алтын йолдызлы булды. Ел дәвамында бик күп яңа җырлар, хитлар иҗат ителде. Һәр берсе үзенчәлекле, кабатланмас булып яңгырады. Илфараның җырлары гына түгел, җырчыларыбыз да гел үзгәреп торды бит. Җырчыларыбыз гына да түгел, менә карап торам, безнең кызлар да яңа образларга төренде.
Әлбәттә, сез ирләрне гел шаккаттырып тормасаң, сезнең игътибар хәзер үзгәрергә генә тора. Миңа калса, тамашачылар белән дә шулай ук. Әлбәттә, һәм инде шуңа күрә яңа яктан ачылырга гына торабыз. Ә менә якларыгыз ничәү соң сезнең Гөлназ? Ансы әлбәттә сер. Яңа сулыш. Ey usal яңгыр син килдең ник, мин сине көтмәгән идем бит. Килдең син ашыга, ашыга, ниятең түгел тик яхшыга. Шылансын әле бу дисеңдер, утында яшеннең көйсен бер. Тик миннән көләргә юк чара, сыңардым әй яңгыр бичара. Шылансын әле бу дисеңдер, утында яшеннең көйсен бер. Тик миннән көләргә юк чара, сыңардым әй яңгыр бичара. Заяга тамчыңны төшермә, мин инде шыландым яшемә. Атма син ут яшен күкелләрдән, утларда янам мин күктәннән. Шылансын әле бу дисеңдер, утында яшеннең көйсен бер. Тик миннән көләргә юк чарам, сыңардым әй яңгыр бичарам. Кичектең шул яңгыр, кичектең. Шакыма тәрәзәм ишеген, ачмамын барыбер бу төндә. Мин хәтта йөрәкне беркемгә шылансын әле бу дисеңдер, утында яшеннең көйсен бер. Тик миннән көләргә юк чарам, сыңардым әй яңгыр бичарам. Шылансын әле бу дисеңдер, утында яшеннәң көйсен бер. Тик миннән көләргә юк чарам, сыңардым әй яңгыр бичарам. Тик миннән көләргә юк чарам, сыңардым әй яңгыр бичарам. Сыңардым бит яңгыр. Илсия Бәдретдинова. Мәртәбәле диплом, чәчәкләр бәйләме. Һәм
Bulgar radiosi 5-chi milliy muzika premiyasi Oltin yulduz bilan bo'laklana. Jırның sözlerin Gülnur Qurbanova, keyin bik ko'p populyar jırlar avtori Aydar Timirbayev ijod etgan. Bizning avtorlar bu shulay sahnada, ularga da martabali diplomlar, shashaklar bayrami topshiriladi. Endi uzoqqa so'zmay ortiq kuttirmay kelasi jirshini sahnaga chaqiram. Nishla bilan sen chaqirasan, men tugul. Nishingda nishlab? Chunki men Bulg'or radiosining yuzi. Мен ойлайсан нәрсәсе? Sen irtasi? Иртәсе булгач, бүтән көнебез иртәдән башлана һәм киләсе җырчыны мин игълан итәргә тиеш. Тамашачылар. Ilfaq. Biraz sabırrak bol. Bigрәк әрсезләндең әле син. Башкаларны да күрә бел. Күп кырлы булырга кирәк. Гафу ит, дустым, ул номинация бүген башкада. Күп кырлы җырчы. Бәйрәм белән барыгызны да. Бергәләп җырлыйк әле. Исеңдәме, ялгыш кына, син үземә күзләр салдың, әмин юләр. Şundan birli, dilsiz kaldım, ünsüz kaldım. Uyladın mı, yüller deyip, yüller bulsam bulayım eyde. Şolay da seni bit hazır, üzümlükü bedenine gel. Uyladın mı, yüller deyip, yüller bulsam bulayım eyde. Şolay da seni bit hazır, üzümlükü bedenine gel. Demi yalgış kına inlerime başımı saldım emin yüler şu mizgilden başsız kaldım açsız kaldım uyladın mı yüller deyip yüller bulsam bulayım eyde şolay da seni bit hazır üzümlükte bedenine gel uyladın mı yüller deyip yüller bulsam bulayım şolay da seni bit hazır üzümlükte bedenine gel İsinde mi yalgış kına kulağıma bir söz saldın emin yüler bu yolda telsiz kaldım ünsüz kaldım uyladın mı yüller diye yüller bulsam bulayım eyde şolay da seni bit hazır üzümlükte bedenine gel uyladın mı yüller diye yüller bulsam bulayım eyde şolay da seni bit hazır üzümlükte bedenine gel uyladın mı yüller diye yüller bulsam bulayım eyde şolay da seni bit hazır üzümlükte bedenine gel uyladın mı yüller diye yüller bulsam bulayım eyde şolay da seni bit hazır üzümlükte bedenine gel şolay da seni bit hazır üzümlükte bedenine gel üzümlükte bedenine gel bitti. Күп кырлы җырчы Рифат Зарипов. Кышлы алкышлар. Бик зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә мәртәбәле диплом
Şeşekler beylemi hem Hem indi bu- küttürüp algan Bulgar Radyosu 5. Milli Müzik Premiyası Altın Yıldız Sını. Bular barısı da siňa Rifat, alkışlar. Иң креатив дуэт. Исәнермесез, дуслар? Алдағы жырыбызны караоке форматында жырлыйбыз, дуслар. Кушылабыз. Үш сүз, ай, кетті Қазан. Эмоцияларыбызды шәләбиз кетті. Әйләбейм, ойғалам. Ütten açsam kuzum, belmem ışık kuzum. Qabatlana ötken günleri. Şuluk saat sabah yumağın kırqaydan. Nega gerek mena bu beller? Әлдәсінде мені уйнап йөридейім. Тикшерәсе күндә эшемне. Орбига койдам, шәйдә койнамаган. Эштә бүре улы юк шама. Ай, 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 ай. Ничек яшәрбез былай? Молодцы! Ялгыз яшәүе кулай. Бергә җырлыйбыз, ай! Ай, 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 ай. Ничек яшәрбез былай? Сез супер! Ялгыз яшәүе кулай. Бер караса куйлап, риза булып сойлап, кауыштык без ирекәме туяза. Шуның өчен җаным тормыш яман татып, бергә яшәү Кирәк ут янып. Ай, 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 ай. Мәңгегә бергә шулай. Сез яшәргә язсын Ходай Казан бергә. Ай, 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 ай. Мәңгегә бергә шулай. Яшәргә язсын Ходай. Куллар, дуслар. Молодцы! Хәзер бөтенебез дә җырлыйбыз, дуслар. Бер, ике, өч. Молодцы! Мәңгегә бергә шулай. Тагыннан ныграк. Сез супер! Яшәргә язсын Ходай. Бергә киттек. Ай, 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 ай. Мәңгегә бергә шулай. Ай, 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 ай. Яшәргә язсын Ходай. Ай, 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 ай. Яшәргә язсын Ходай. Казан куллар. Бик зур рәхмәт! И бөтенебездә куллар өскә. Рәхмәт сезгә. Ой, рәхмәт, Батыр. Әлеге мезгілден алтын йолдызлы ең креатив дуэт. Гүзәлем һәм Салават Миңнехановлар. Әлбәттә мәртәбәле диплом, чәчәкләр бәйләме һәм алтын йолдыз сыны бүген сезгә тапшырыла. Гөлназ, 2017 ел тарихта нинди вакыйгалар белән уелып калыр икән? Дональд Трамп президент вазифаларына кереште. Шулай ук Россия роботлар ясау буенча дөнья беренчелегенә чыкты. Корбанбердиев Рубинга кайтты. Белмим, болай булса 2018 елда калыр микән? Татар телен ирекле өйрәнә башладык. iPhone 10 чыкты. Ә инде буларның барысыннан да яхшырагы милләтебез күгендә яңа йылдыз кабында. Ел ачышы.
Тирбәлеп белер ағым суларының, Дулқынында бара құш езә, Күңілімдәгі булған ойларны, Әйтерсіңләр аларда сизә. Яр буйыннан күзлим аларны, Сөюгә туғры ақышларны, Теләгім белән булса иде, Үзгәртеп бүген язмышларны, Уралыплар сөю хисемә, Пара кушлар керә төшемә, Бәхетле булуның серенә, Кеше яши төшенә. Бар канатлар кирәк кешегә, Алга карап яшәр өчендә, Өмет хыялларның барсы бар, Сөю мәхәббәтнең көчендә. Сабыр канатлары талмаган, Өмет уты әле сүнмәгән, Очрашулар көтеп иркән, Моңаеп яшәргә димәгән. Уралыплар сөю хисемә, Пара кушлар керә төшемә, Бәхетле булуның серенә, Кеше яши төшенә. Уралыплар сөю хисемә, Пара кушлар керә төшемә, Бәхетле булуның серенә, Кеше яши төшенә. Уралыплар сөю хисемә, Пара кушлар керә төшемә, Бәхетле булуның серенә, Кеше яши төшенә. Уралыплар сөю хисемә, Пара кушлар керә төшемә, Бәхетле булуның серенә, Кеше яши төшенә. Бәхетле булуның серенә, Кеше яши төшенә. Зөлфирә Шайдуллина, Болгар радиосының 5-нче Алтын Йолдыз милли музыка премиясы лауреаты. Мәртәбәле диплом һәм әлбәттә милли премиябызның алтын саны белән бүләкләнә. Илфар, мин әйтәм, карап торам да, бик борчула әле син соңгарада. Бер нәрсә булмагандыр бит? Гөлназ, телебезне нишләтәбез? Нәрсә булган телебезгә? Беләсең бит инде. Беләм, тик белгәнгә карап башыңны аска иеп, моңаеп йөрүдән ни файда? Монда инде мәктәп белән миңа калса иң башта телне, бишектәге җырлар өйрәтә. Күңел халаты һәм әлбәттә гаиләдәге мөнәсәбәт. Ә күңелдә нәрсә? Җыр? Әлбәттә җыр. Миңа калса, акырып сөйләшкәнче, кычкырып җырлавың яхшырактыр. Чыннан да, бу сүзләрдән соң елмаясылар килә башлады. Бигрәк якты күңелле кеше син, Гөлназ. Эй, рәхмәт инде үзеңә. Яшисең икән, дөньяны ямьләндерергә тырышып яшәргә кирәк инде ул. Шулай бит? Иң оптимист җырчы. Хәерле кич, Казан! Бәйрәм белән!
Şul kadar alda bik zor görüşler. Tыныç bulsun ilim küge, güzel bulsun tırmışlar. Yaşısı gile şul kadar güzel itip dünyanı. Her gün iten şadlık bilen, bəxit bilen uyanır. Yaşısı gile şul kadar güzel itip dünyanı. Her gün iten şadlık bilen, bəxit bilen uyanır. Yaşısı gile şul kadar nasip olsun ömürler. Dolu tige şiksiz bəxit yaptık yaşlı günler. Yaşısı gile şul kadar güzel itip dünyanı. Her gün iten şadlık bilen, bəxit bilen uyanır. Yaşısı gile şul kadar güzel itip dünyanı. Her gün iten şadlık bilen, bəxit bilen uyanır. Yaşısı kile şul kadar kişi bulup ilk Köngülümdeki barmağımı şırlarım aşa birip Yaşısı kile şul kadar kişi bulup dünyanı Her gün iten şatlık bilen, bəxit bilen uyanıp Yaşısı kile şul kadar özüktü dünyanı Her gün iten şatlık bilen, bəxit bilen uyanıp Her gün irten şatlık bilen, bəxit bilen uyanıp Her gün irten şatlık bilen, bəxit bilen uyanıp İnsanlık sağlık, günlerimiz hayat bulup mağdur durmuşta Jırlar, uyup yaşarga yazsın Tataristan'ın atkadanın adresi Marcel Wagizov. Marcel mertebeli diplom, şeşekler beyleme hem elbette altın yıldız sını bilen buleklene. Yaşısı kilajırının ki avtırı Marcel Wagizov özü. Sözleri ise Alsu Şaydulin'inki. Şulay yok. Alkışlar mertebeli diplom hem şeşekler beylemi siznin hakka. İlfak, Ау, eytele mine sin nersege dip senge dünyasını soyladın ol? ауыру болғанға. Anlayayım, sengette koynar için biraz oğru bulurga kerektik. Şulay da nersege dip soyladın? Білесің, мен бәләкей шақта бик көп кинолар, концертлар, спектакльлер қарауға яратадырым. Яғни бишара мені телевизордан ойыр алмыш интегәдірге. Şulay da barısında qara bitirip bulmagandır, ulu şıraqtan işleydin. Илфар, unutma, мен бит Башқұртстан белән шиктәш районда. Мен башта концертларны 2 сәгать алдан башкорт вакыты белән карый идем. Аннан соң берәр эш барлыкка килсә, 2 сәгать соңрак Татарстан вакыты белән. Минем өчен вакыт чикләре юк иде. Шыннан да, киләсе җырчыбызны күреп өлгерер өчен антеннаны гел боргалап торырга туры киләчәк. Башкортстан белән Татарстан шикләрен җимерүче, яңа сукмаклар таптаучы җырчы ул. Тамашачы мәхәббәте. Gıybetler, nindiler diysiz aybetler, kaygısız da zorsuz da kiliş, oşmaklarda yaşamın imiş, minden mini de sizin kirk
yaşap gönül süten Sizin kibik yazmışımdan bexit kütüm kütüm Erinüllerden yıllayım şatlıklardan külüm Üze kayın üze rahat durmuş boylap gilem Minden biri de sizin kibik yaşap gönül süten Sizin kibik yazmışımdan bexit kütüm kütüm Erinüllerden yıllayım şatlıklardan külüm Üze kayın üze rahat durmuş boylap gilem Varda alda gölgüne tügel Barmıytır koyşak işlerim Siznin kebek işlep bir tügep Arıp koytup yattam kişlerim Minden biri de sizin kebek yaşap gönül süten Sizin kebek yazmışımdan bexit kütüm kütüm Erinüllerden yıllayım şatlıklardan külüm Üze kayın üze rahat durmuş boylap gilem Kabul ettim dünya tüslerin Gaybetlerge yok bir işlerim Jırlap kana tipken yüreğime Küş bilirge jitsin kişlerim Minden biri de sizin kibik yaşap gönül süten Sizin kibik yazmışımdan bexit kütüm kütüm Erinüllerden yıllayım şatlıklardan külüm Üze kayın üze rahat durmuş boylap gilem Minden biri de sizin kibik yaşap gönül süten Sizin kibik yazmışımdan bexit kütüm kütüm Erinüllerden yıllayım şatlıklardan külüm Üze kayın üze rahat durmuş boylap gilem Erinüllerden yıllayım şatlıklardan külüm Üze kayın üze rahat durmuş boylap gilem Enver Nurgaliyev mertebeli diplom hem elbette Bulgar Radyosu 5. Milli Müzika Premiyasının Altın Yıldız sını bilen buleklenen. Gülnaz, Qorali, qorap turdim da, mine şu oltin yıldızlı bulur için nerse işlerge kirek ol? Sen elbette jırlarga kirekleysin. Bütün jırşılığa da birmiler bit onu. Şulay, kileşekке umtulup yaşauşu hem izlenüşen jırşı bulurga kirek. İň izlenüşen jırşı. Ömür bayram kebek bolsun, beri bolsun, zatlı bolsun. Yaşagan sayın
Фидания Хайруллина. Сезнең кайнар алкышларыгыз. Мәртәбәле диплом, чәчәкләр бәйләме һәм әлбәттә Булгар радиосы 5-нче милли музыка премиясенең алтын йолдыз сыны белән бүләкләнә. Вай, Гөлназ. Миңа да алтын йолдыз кирәк. Ләйсән, әйттем бит инде, матурым. Аның өчен җырларга кирәк дидем. Нәрсә мин җырлый белмим әллә? Менә тыңлап кара әле, ничек әле? Тормышыңнан канәгать бул, шөкер ит булганына. Я булды, җитте. Курчабалар бит әле. Булды, җитте. Минем һәм тамашачыларның колакларын зинһар тилмертмә. Нәрсә булды? Ләйсән, беренчедән, матур итеп җырларга кирәк. Икенчедән һәм иң мөһиме, кеше җырын җырларга ярамый. Аның өчен авторларның рөхсәтен алырга кирәк. Сорамасам рөхсәт, сорамасам нәрсә була? Үзе килә. Кем? Чираттагы номинация җиңүчесе. Татар җыр сәнгатенә керткән өлеше өчен Хушлашмый да киттең яшьлегем, соңлаганда әллә кайларга, күңелемдә калды җырларым, өзелеп сагынып җырларга. Ишетсәм яшьлегем җырларын, җырларын, тибрәлә күңелем кылларын. Үткән яшьлегемнән кайтабыз, кайтабыз, истәлек ул яшьлек җырлары. Üzgülene dalda bal kış, yaşlık jırın jırlay mampatış. Yazılar soyan kile koytasın, bizden ötken yaşlık faydasın. İşitsem yaşlığım jırlarım, jırlarım, tibrele күңелем kıllarım. Үткән яшьлегемнән кайтабыз, кайтабыз, истәлек ул яшьлек җырлары. Кайтасы иделә кирегә, шул җырларын дәшәп йөрегә. Киек кыз биегдән күзләре, яшьлеккә юл барма бел әле. Ишетсәм яшьлегем җырларын, җырларын, тибрәлә күңелем кылларын. Үткән яшьлегемнән кайтабыз, кайтабыз, истәлек ул яшь
Ütkən yaşlığımın faydavaz, faydavaz. İstəli bul yaşlıq jırlarım. Ütkən yaşlığımın faydavaz, faydavaz. Məngəli bul yaşlıq jırlarım. Татарстанның халық артисті Зөфәр Хайретдина. Sizning kuchli olqishlar ostida martabali diplom, sheshaklar bayrami ham albatta Bulg'ar radiosining 5-chi Oltin yulduz milliy muzika premiyasining sini topshiriladi. Ilfar chet elda sulton bo'lgan shu o'z elingda oltin bo'ldi xalq. Әйе, бар шуландый мәкаль. Ал ise Ilfar әйтәле. Бик күп чит илләрдә йөргән кеше кем була? Шпионмы? Юкла инде. Читләргә безнең моңыбызны танытучы, ә инде ятларның иң яхшы сыйфатларын безгә алып кайтучы бик мөһим милләт кешесе була уйлыйсың. Ал ise мин дә чит илнең иң яхшы, иң матур, иң әйбәт сыйфатларын алып кайтыйм әле Ilfar. Милләтебезгә файдалы нәрсә алып кайтасың инде син? Минме яхшы күтәренке кәеф, яхшы иттереп кызынган, гел елмаеп торучы кыз алып кайтам. Кем инде ул? Мин әлбәттә. Эй, Ләйсән, Ләйсән. Шул кадәрле ял итәсең киләмени? Ярар. Бары тик отпускың җиткәч, яхшымы? Эй, шул инде ул. Башкалар әнә клип төшерәм дигән булып, дөнья күреп кайта, ял итеп кайта. Ял көтмә син, ә киләсе җырчыны каршы ал. Иң үзенчәлекле клип. Җәйге яшьлек аланында мин чәчкәзгән идем. Чәчәкләр үзгән идем, лә бәхетләр көткән идем. Җәйге яшьлек аланында мин чәчкәзгән идем. Сөю билгесе дип сиңа тақия үргән идем. Аллы гөлле тақияләр үрәм хисләремнән. Беркемгә дә инде сине бирмәм, сине бирәм. Аллы гөлле тақияләр үрәм хисләремнән. Беркемгә дә инде сине бирмәм, сине бирәм. Ак чәчәкләр, ак бәхеткә, аллары саф сөюгә. Мин сине беркемгә бирмәм, син дә мине җибәрмә. Ак чәчәкләр, ак бәхеткә, аллары саф сөюгә. Чәчәкләрдә язмышыбыз үрелде тәкыягә. Аллы гөлле тәкыяләр үрәм хисләремнән. Беркемгә дә инде сине бирмәм, сине бирәм. Аллы
вакыяларга бәйләп, сөйгән ярын бер кемгә дә биргә теләмәгән Лилия Хәйруллина. Лилиябезгә исә мәртәбәле диплом, чәчәкләр бәйләме һәм инде зарыгып кеткән алтын йолдыз сыны. Лейсен, бигрәк куып чыгара башладың. Артык кызыграк киттең ахыры. Мин бит яратып кына. Карале, Лейсен, сиңа шундый соравым бар. Син радио өлкәсендә инде миңа карый шактый тәҗрибәлерәк. Шулай булгач әйт әле, бар нәрсә дә үз вакытында тиешенчә тәртип белән генә эшләнергә тиешме? Әлбәттә, һәр вакытта да барысы да тәртиптә булырга тиеш, гадәт буенча. Син бит үзең бердә тәртипләргә буйсына торган гади генә кеше түгел, һәр вакыт үз сүзеңне әйтә торган кеше. Ничек түзәсең? Эх, Илфа, кай вакытта телне аркылы тешләргә кирәк шул. Ничек түзәсең буларга барсына да? Түзәм инде, түзәм. Тик Нәрсә тик? кызыгып бетә. Кара, кызыгы бетә дигәннән. Әйдә, Илфар белән Гөлназны чиметеп кенә эш чыкмады. Бөтен тамашаны әйләндерәбез, Әйе, шул берәү тарихка кереп калыр өчен кышкы сарайны яндырган диләр бит, име? Без дә онтылмаслык булыйк әле. Әйдә, мин риза. Бөтен программаны бозып, тамашачы алдына иң төп номинацияны чакырабыз. Тавыш, ишеттеңме? Чакырайда без әйткән номинацияны. Ел җырчысы. Кеше жаны бәхет эзли, үміті бар табышқа, тақыр дип юлларын, күшлі дип қолларын, ақ үмітім зинһар ялғышма. Ақ үмітім зинһар ялғышма. Ақ үмітім зинһар ялғышма. Кеше шулай яратылған, ризалаша қарыша, ғадәтні бұзмасын, узмасаң узмасын, язмышыңнан ләкин алышма. Язмышыңнан ләкин алышма. Язмышыңнан ләкин алышма. Кайшап юлдан саба, бәхетенә барышла, уйлары тизгерне, йөрәге сизгерне, язмышы талмас ярышта. Кеше жаны бәхет эзли, үміті бар табышқа, тақыр деп юлларын, күшлі деп қолларын, ақ
ümitim zinhar ümitim zinhar Татарстанның от қазанған артисті Филюс Қахиров. Болгар радиосы Милли музыка премиясы лауреаты Алтын Йылдыз сыны һәм әлбәттә мәртәбәле диплом шәшәкләр бәйләме белән бүләкләнә. Илфар, мин әйтәм хәзер нишлибез инде? Теге ике революционер үз эшләрен эшләп атты. Ничек төзәтәбез? Нишләтәсең инде гаиләдә шамакайсыз булмая бездә алар икәү. Күктә йолдыз кабына икән, димәк, аның яктысы кемгәдер кирәк. Ә бүген исә безнең тантанага йолдызларның иң яхшылары гына сайлап алынган. Парлы йылдызлар. Елның гаилә дуэты. Bir қолыңны бірге өтейік ұзын ғұмыр юлларын, бір-бірі бізге бағышлап саф мәхәббәт жырларын, бір-бірі бізге бағышлап саф мәхәббәт жырларын. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Елмайып күліп яқтырсақ бұлытлы күндерді де, сөю йылдызы нұр сибер қараңғы түнлерге де. Сөю йылдызы нұр сибер қараңғы түнлерге де. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Жырларында сені. Bir қолыңны бірге өтейік матур ғұмыр юлларын, назлы жырлар тибрәндірсін көңілі біз қылларын, назлы жырлар тибрәндірсін көңілі біз қылларын. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Қауыштырды жырлы дүния жырларында сен генә, жырлый, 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 яратам сені генә. Яратам сені генә, яратам сені генә. What?
әле диплом һәм чәчәкләр бәйләме белән бүләкләнә. Бары бүген сезнең алда Болгар радиосы милли музыка премиясының алтын сынын жыр дөньясының кабатланмас моң иясе. Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Салават Фәтхетдинов үзе тапшыра. Татар сахнасында тагын бер матур пар пайда булды. Тагын бер тапкыр котлыйк җәмәгать. Матур пар. Яңадан яңа җиңүләр телибез сезгә, зур рәхмәт. Хәзер инде сәхнә сезнеке, Сәгать Зәкиев. Unutulgan bulup gitesini de Hatireler bulup gilesin Yıllarımda yağan akbar bulup Özlerimle kümüp gitesin Yük gitmeli gitme yanlarımdan Kaldırma şu beni seni yalnız Uyunadım şulay bizinin bilen Elle yalgış elle indi yazımız Ukine bu timemin ukinemin Yıl yumlağın vakit sütse de Tağın ularga türünüp canım seni Yıllar başa haman kütsem de Gitmeli gitme yanlarımdan Kaldırma şivini seni yalnız Uyunadım şulay bizinin bilen Elle yalgış elle indi yazımız Küresin kilegen günlerim var Dile bir kuşaklap süyesin Bir mizgilge yanlarında bulup Nazlarında erip bitesin Yük gitmeli gitme yanlarımdan Kaldırma şivini seni yalnız Uyunadım şulay bizinin bilen Elle yalgış elle indi yazımız Uyunadım şulay bizinin bilen Elle yalgış elle indi yazımız Elle yalgış elle indi yazımız Devşibeti Valşayski Bayram bilen Rahatlar bir altınız Size sağlığınız varınızda Bayramimizni yemlendirişi Tataristanның халык, Россиянең атказанган артисты Салават Фәтхетдинов.
Инде күпләр игътибар иткәндер. Өлкәннәр яшьләргә юл бирсә, яшьләр алардан үрнәк ала. Ә менә шушы буын аралыгын акыл да, хис тә һәм шулай ук дөньяга караш та якынайта алмый. Яшьләрдәге ялкын белән өлкәннәрнең тәҗрибәсе тәңгәл килми. Дияр идек тә бар шул Гөлназ берләштерүче бер сихри көч. Һәм инде ул нәрсә дип сорарга мин мәҗбүрмен? Әлбәттә, милләт һәм җыр. Буыннар бәйләнеше. Россия Федерациясының һәм Татарстанның халық артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, профессор Венера Ганиева. Һәм Венера ханымның талантлы укучысы Илнар Миранов. Чәчәкләр бәйләме һәм әлбәттә тамашачыларыбызның алкышлавы. Һәм инде менә шушындый талантлы яшьләр тәрбияләүегез өчен көчле алкышлар гына түгел, алтын йолдыз суны белән дә бүләклибез сезне, Венера ханым. Әйтергә рөхсәт итегез, быел Венера Ганиеваның сәнгать дөньясында кайнауына 35 ел. Ә инде җырчылар әзерләүче кафедрага 20 ел тула. Алга таба да иҗатыгыз дөрләп торсын. Менә шушындый талантлы яшьләр белән алга таба да безне сөендерегез. Зур рәхмәт сезгә.
Зөлфар, мен әйтәлі, сен менә радиобызның баш мөхәррире. Демәк, бүгінгі жеңүчеләрне ачыклауда син дә катнаштың? Янда мин дә бар идем, тик бар да мин теләгәнчә генә түгел шул Гөлназ. Халык фикереннән узып булмый. Мин ялгышырга да мөмкинен, ә менә халык бер дә ялгышмый. Соң сөйләп кит әле, ничегрәк сайландылар соң алар? Беләсеңме, җырны бит инде аны бизмәнгә салып үлчәп булмый. Шул ук 7 нота, шул ук 38 хәреф, ләкин менә шушы 7 нота һәм хәрефләрдән йөрәкләргә үтеп керерлек җырлар туа. Йөрәкләргә үтеп кергән җыр. Üzülüp taptı da yoğalttı sının kimini kim bugün şulay sadına mın sagışlar kimine yürekteki yaralarını sızlava belki bedel sineme Sineme mine mesine kenkemene gafuyda Kemkemene gazaplı kamat kemize gidi kemize Ay sağır şu ay sağına Ay sağır şak şak düze Şımılap yarana kim bakıp ışadına kim kemene şu ay taşladı mın sarış kışalına yürekteki yaralarını sızlava belki bedel sineme Йөрәкләргә үтеп, бәгырьләрне өзеп, Болгар радиосының 5-нче милли музыка премиясе Алтын йолдыз белән Азат Абитов бүләкләнә.
Азат Абитов, Кәусәрия Шафикова сүзләренә Шулпан Зиннатуллина иҗат иткән җыр. Диплом, чәчәкләр бәйләме. Сезнең олуг иҗатыгызга Шулпан ханым, кечкенә генә бәя. Әйдәгез, рәхим Рәхим итегез. итегез. Әлеге алкышлар сезнең хөрмәткә яңгырый. Шулпан Зиннатуллина. Илфар, мин әйтәм, гафу итәбезме соң инде Илфак белән Ләйсәнне? Әллә ичмасам бикләп куйган гримеркаларын гына булса да ачабызмы? Ачмыйча торыйк әле. Ачсаң хәзер сәхнәгә атылып чыгалар. Утырсыннар әле бераз, үкенсеннәр. Үкендек, зинһар кичерә күрегез. Кем чыгарды әле сезне монда? Безнең кебек инде искелек кагыйдәләренә каршы торучы яшьләр. Кем инде ул? Сер булмаса? Әлбәттә сер түгел. Әлеге мизгелдә якты дөрестлек өчен көрәшүче яшь җырчыбызны чакырабыз. Тәүге адымнар. Авылыма кайтсам, жанга сихәт табам. Борчуларымы бетә күңелдә. Кояшлы иртәләр, якты хатирәләр, саклана йөрәгем түрендә. Жанга якын аның яшел балыннары, уфукларга җиткән иген басулары. Сулышлар киңәгә, чыксам кырларына, кояш нурын сибә барыр юлларыма. Якын һәр урамы, таныш һәр куагы, сәлам биреп узам һәр өйгә. Кайдадыр еракта яшьләр гармун тарта, йөрәкләр дәртләнә шул көйгә. Жанга якын аның яшел балыннары, уфукларга җиткән иген басулары. Сулышлар киңәя, чыксам кырларына, кояш нурын сибә барыр юлларыма. Алтаңнар атканда, җәйге бакчаларда, сандугачлар сайрый куакта. Йөрәккә моң тула, күңелдә җыр туа. Хисләр ташып чыга шул чакта. Жанга якын аның яшел балыннары, уфукларга җиткән иген басулары.
җырны иҗат итүчеләр Оскар Усманов һәм Дилбәр Гәрәевне шулай ук чакырабыз. Һәм инде Регина, менә шушы диплом, чәчәкләр бәйләме һәм әлбәттә инде Болгар радиосының 5-нче Алтын йолдыз номинациясын, әлбәттә инде сезнең хөрмәткә нәкъ менә шушы Алтын йолдызына сезнеке алкышлар. Ләйсән, синең өчен җырның нәрсәсе мөһимрәк? Сүземе, көеме, әллә башкаручысымы? О, Илфак, мотор сүзләргә, илаһи музыканы җырчы үзәкләргә үтеп кирле итеп матур итеп башкарса, җырның дәрәҗәсе әлбәттә югары була. Тик менә ул зәвыкны чүп яки хит итәр өчен аранжировканың роле бик зур. Ни дисәң дә, бүгенге көндә җыр бизәлеше алга китте һәм җыр сәнгатендә үзенең ролен тапты миңа калса. Алайса, киләсе номинацияны тәкъдим итәбез. Иң тынлысыз дуэт. Кайнар
Моңаршы барыбызны да дәртле көйләргә биеткән Зинира һәм Ризат Рамазановлар бүген уйланырга мәҗбүр итә. Һәм әлбәттә, Болгар радиосының алтын йолдыз сынына лаек булды. Мәртәбәле диплом, чәчәкләр бәйләме һәм менә шушы кайнар алкышлар барысы да сезнең хакка. Зинира һәм Ризат Рамазановлар. Айдар әбе Тимербаев, зур рәхмәт. Әлбәттә, авторларга аерым рәхмәт шундый җыр язып биргәннәр өчен. Илфар, әйтәле, син радиода ничә ел эшлисең? 13 елга якын. Кайчан карама син артистлар янында, концертларда бөтереләсең. Әйтәле, шул кадәр алар белән аралашып, җырларга өйрәнеп булмадымы соң ул, Илфак, син безгә килгәндә шактый гына акыллы егет идең бугай. Нәрсә булды соң әле сиңа? Һич аңламыйм. Гафу ит, дустым. Шоу-бизнес. Шоу-бизнеста нишләргә кирәк? Нишләргә? Тырышырга. Әгәр сиңа җыр китереп бирмиләр икән, үзең иҗат итәргә дә, аны сәхнәгә чыгып халык алдында башкарырга кирәк. Мин синең тел төбеңне аңладым бугай. Киләсе номинациягә күчик. Иң халыкчан автор башкаручы. Ишетмим. Kullar iste. Şamamız. Azan yol kaya ilde anda senin nikete tuktamadın aşkında tuktatırga diledin sizilmedi yüreğim benim hisler taşkından Yolların yırak yattı, hatıların geri koydu, geller karalıp giydi. Bir sırav canlı dildi, nik yazmış bizden geldi, bəxit yeneşeydi. Nik tınlamadın? 1, 2, 3, Ni anlamadın, anla kalmadın, sanga kaldın. Ni anlamadın, ni anlamadın, anla kalmadın, sanga kaldın. Vay gale. Yolları
Kırısın indi Geliyorke yaşı indi Kırısı vakit hükümü Barı yürekni tıyıp Nikonlaşmadık deyip Yaşı janda ükünü Ni tanlamadın Ni anlamadın Anlatalmadın Sana kaldın Ni tanlamadın Ni anlamadın Anlatalmadın Sana kaldın Bizim hele Firdus Temayev Bulgar radiosunun 5-nji Milliy muzika premiyasi Oltin Yulduz suni bilan bo'laklanadi. Ham albatta sizning kuchli olqishlaringiz. Zo'r rahmat. Ilfar, sen bizning bik jiddiy, tыйнак, шул кадәр акыллы егет инде, әйеме, искиткеч мөхәррир. Bu миңа бер дә ошамый әле. Хәзер нидер булыр кебек. Мин әйтәм, әйтсә, синдәй шәп кеше әйтә инде дөресен. Менә әйт әле, сиңа җырның нәрсәсе күбрәк тәэсир итә? Җырның көеме, сүзләреме, әллә инде җырчының башкару усталыгымы? Миңа калса буларның барысы да тәңгәл килгәндә яхшы җыр туа. Юк, алай җайлы гына акытылма әле син. Шулай да җавап бир әле. Алайса, җырның фикре, менә автор нәрсә әйтергә тели. Ә инде җырчылар, ки авторлары, аранжировка осталары шушы фикерне җиткерүчеләр генә. Әлбәттә, аларны бер дә кимсетәсем килми, бу киресенчә аларны югарыга күтәрүем. Алайса, хәзер сәхнәгә чыгачак шәхес нәкъ менә синең кебек фикер йөртүчеләрдән. Халык күңеленә кергән җырлар авторы. Халык күңеленә кергән җырлар авторы Ринат Мөслимов. Җырларыгыз өчен рәхмәт йөзеннән, Ринат абый. Чәчәк бәйләмен, мәртәбәле диплом һәм әлбәттә Болгар радиосы 5-нче Milliy музыка премиясенең алтын сынын сезгә тапшырабыз. Рәхим итеп алыгыз. Ринат абый, алга таба да безне менә шундый матур җырлар белән сөендереп торыгыз. Иҗат чишмәгә саекмасын. Без әйдәгез, кайнар алкышлыйк әле. Алтын Yulduz сыны сезнеке. Зур рәхмәт сезгә. Нигә сүзсез калдың әле, Илфар? Оста янында телеңне тыйдылар, Гөлназ. Ярый, син телеңне тыйган арада бирегә Ринат Мөслимов сүзләренә иҗат ителгән җырны башкарырга диеп, бу урында инде әлбәттә ашыкма диергә кирәктер, һәм дә башта номинация белән таныштырырга син чыннан да телеңне җуйдың. Әйдә, танышыйк алайса, Гөлназ. Ир-атлар арасында иң лирик җырчы
Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасихов. Болгар радиосының 5-нче милли музыка премиясе лауреаты Алтын йолдыз сыны белән бүләкләнә. Җырның авторлары Ринат Муслимов, Фирзер Муртазин. Кызганыч, Фирзер әфәнде бүген килә алмады, әлбәттә инде без аңа дипломны һәм чәчәкләрне тапшырыбыз. Ринат абый, кабаттан сезне әлеге сәхнәдә зурлыйбыз. Илфар, менә карап торам да, мин әйтәм, безнең милләт шуның кадәр да үзенчәлекле. Гырыф гадәтләргә бай, тирән тарихы булган халык. Һәм ничек кенә сынасалар да, ул күп гасырларда үзен сынатмаган, аңын һәм җанын саклап кала алган. Кая гына барма, кемгә генә килеп кермә. Татарда шундый матур гадәт бар, әйеме? Сине өйнең түренә чакыралар, тәмле чәй ясап бирәләр. Шулай бит? Дөрестән дә, бүгенге бәйрәмебезнең дә кунагы бар бит, Гөлназ. Хәзер аны да сәхнәгә чакырыйк әле. Каршы алыгыз, Лилия Мингулова. Син артыңнан тик сиңа тартылам, шақырдың ушаққа жылыға. Кирәкми сүзләрең, алдашмы күзләрең, қараштан күңелем жалана. İhlastan yarattım, bari tik bir adım bәхеткә. Табарсың дәвасын, бәйләрсең ярасын, сөюле жанымны әрнетмә. Uşaqmı yalqanlı, jandamı yalqanı, dürləmi yanarğa tırışam. Aradik diyəmin, min başqa kilməmin, ağzımda qaraq yalışam.
Шақырдың ұшаққа жылыға. Жүрекіміз сүзілерің, алдашылы күзілерің, қараштан күңелім жылына. Тіләдің еріптің, танаңда дірілтің, ұт білен ойнайбыз түгелмі. Аялым yazmışlar, biz paramı yalnızlar, siyuğum bulup tügeldi. Бәйрәмебезнең кунагы Лилия Мингалова. Илфак, син минем белән килешәсеңдер барыбер дә. Аранжировка җырны төшерә дә ала, җырны күтәрә дә ала. Шуңа күрә дә бүген сезнең алдыгызда 5-нче Болгар радиосы милли музыка премиясында яңа номинация. Бары тик бүген һәм бары тик бездә. Иң яхшы аранжировка остасы. Марат Мухин! Алкышлар! Үзенә! Шулай ук менә шушындый искиткеч матур мәртәбәле диплом, чәчәкләр бәйләме һәм Болгар радиосының 5-нче милли музыка премиясының сыны аранжировкачы. Тәбрик итәбез. Ләйсен, беләсеңме, безнең халкыбызга хас тагын бер искиткеч үзенчәлек бар бит әле. Нинди? Дөньяның барлык шибәр кызлары бездә генә. Бер күз сирпеп алсалар, аңыңны югалтырга мөмкинсең. Шуңа күрә синең белән алып барасын дигәчтен, куркып киттем. Нәрсә? Мин ямсыз димәкче буласыңмы? Юкла инде. Синең матурлыктан фикерем чуалмаса ярар дип борчылдым. Бөтен кешегә дә шулай дип әйтәсеңдер әле. Әлбәттә. Ах, Юк. сине. Мине генә сүкмә. Киләчәк шыгасы җырчыбызны да сүк. Ул бит бөтен кешегә дә матур дип йөрми, бердән беренә генә. Иң романтик җырчы. Хәерле кич. Фонарикларны әзерләп куегыз. Балкон мондамы? Әзерлибез. Бер үбәсем килә күзләреңнән. Исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә. Ялан аяк узган эзләреңә. Бер шишәсем килә серләреңне. Яктыртасым сыры күзләреңне. Шашып бер назлыйсым килә. Ай нурыннан нурлы йөзләреңне. Бергәләп бер үбәсем килә күзләреңнән. Исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә. Ялан аяк узган эзләреңә. Сөю ушагында дөрли-дөрли кабатлыйсың
yazım kile ismingni hislaringning tizginlarini sutib yaratasım kile bari sizni do'stlar birgalab bir nazlı isim kile şaşlaringdan bir qushasım kile dillaringdan isirasim kile suyuingdan men baxtli bari sizning bilan keting uyanamiz balkon bundamisiz birgalab hozir fonariklar vaqti kelib jetdi birgalab quvvat bir ubasim kile ko'zlaringdan isirasim suyu so'zlaringdan jillar bo'lib saralasım kile yalan ayak uzgan izlaringga nay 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 suyu so'zlaringdan rahmat İlyas Safiullin. Bulgar Radyosu 5-chi Milliy Muzika Premiya laureati Altın Yıldız suni martabali diplom. Neysin, biz ise yigitlar siz go'zal zotlarimizni bir qo'yshanda anglay olmabız. Mana sizning o'zingiz narsa tilaganingizni anglaysizmi, bilasizmi? Albatta yo'q. Eng o'zinchalikli tovush. Quyosh nuri ko'msin ko'ngil ko'ga Aldan meni ayda aldan meni Aldan meni kelasasan Aldan meni kela aldanasan Sen qabzg'an o'tda kiyasan Agar bitsin yonsin dirilab yurar Muhabbatsiz zamonlarsa girer Suyularda adashasın kelar Bir yonasın kelar dik shu dillar Aldan meni ayda aldan meni Aldan meni kela suyasan Aldan meni kela aldanasan Sen qabzg'an o'tda kiyasan
bizga nutta Үзенә хас әһәңле Илвина. Болгар радиосының 5-нче милли музыка премиясе лауреаты Алтын Йолдыз сыны чәчәкләр бәйләме һәм әлбәттә мәртәбәле диплом белән бүләкләнә. Сүзләр авторы Айгөл Вәлиуллина, көе Риваль Хисмәтуллинныкы. Нәселемнең шәҗәрәсе кулда. Шол тарихның гүя кисәге. Илем минем бары тынычлыкта була алыр дөнья бизәге. Бу тормышның рәхәт михнәтләре уртак язмышларда чагыла. Сыкланырлык гаилә учаклары бары туган җирдә генә кабына. Иң җыр телле җырчы. Минем туганым, мин синең туганың, без туганнар бер үк нәселдән. Сиңа тарта күңел, синең белән җиңел, туган булгач рәхәт яшәргә. Яры яле син бар, яры яле мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни белмим нишләргә. Яры яле син бар, яры яле мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни белмим нишләргә. Сине минем терәгем, мине синең терәгең, яшәсәк тә төрле төбәктә. Гөл чәчәген кыя, җимерлә кыя, туган яши һәр чак йөрәктә. Yarı yale sin bar, yarı yale min bar, nihal tuganım dip yaşarga. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни белмим нишләргә. Хаклы белик туганлыкны, гомер ямсыз uzmasın. Nigә шундый булдык без дип үкенүләр язмасын, газаплану язмасын. Яры яле син бар, яры яле мин бар, нихәл братым диеп дәшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни белмим нишләргә. Яры яле син бар, яры яле мин бар, нихәл братым диеп дәшәргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни белмим нишләргә. Uzak күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни белмим нишләргә. Туганлыкны онытмыйк, туган җанлы булып яшәргә Ходай Тәгалә насыйп итсен. Бәйрәм белән!
Бик зур рәхмәт бәйрәм белән. Илназ Бак. Болгар радиосының 5-нче милли музыка премиясының алтын йолдыз сыны белән бүләкләнә. Ярый син бар туганым, җырның көй авторы Илназ Бак, сүзләр авторы Галиәхмәт Шах. Галиәхмәт ага Шахи шулай ук бүген биредә. Аны да алкышлыйк әле. Нәрсә ул моң? Моң ул кеше күңеленең җырда чагылышы. Моң дигән сүздән моңаю сүзе барлыкка килгән. Ә моңаю ул кешенең уйлануларын, сагынуларын, үкенү, борчуларын белдерә. Үзен юатырга тырышып, кеше ниндидер җырны көйли, онытылып тора. Ә моңлана белмәгән, җырлый белмәгән кеше нишли? Әлбәттә, җырлаучыны, моңланучыны тыңлый. Хатын-кызлар арасында иң моңлы җырчы. Бәхет белән сагыш арасын, шын сөюгә ышанмаган кеше бер ялгызы калып барасын. Бәхетләргә каршы юллар урау, аллар аша Тине пары кирәк, узар өчен урау юлларда. Уйламыйча Йөрәгендә йөртеп ярасын, шын сөюне татымаган кеше бер ялгызын алып барасын. Бәхетләргә каршы юллар урау, аллар аша кемнәр узмаган. Һәркемгә тиң пары кирәк, узар өчен урау юлларда. Үтіп буланы давалмыйча жанға дәвасын, мұны сөюдә юлыкмаган кеше бер ялгызын калып барасын. Бәхетләргә каршы юллар урау, аллар аша кемнәр узмаган.
birge karışık yıllar uğrav onlar aşağı kemene uzmağa Yaktım gettin yaparı kirek Uzarışın uğrav yollardan Uzarışın uğrav Sirine Zeynetdinova. Şolay bugün gün davamındaki iddiamında bizi sindirici muzikantlarına da rahmetlerimizi yetkiriyoruz. Bayanday Nur Muratov, gitarada İlgizar Hasanov, hem en şiver skriptçi kızlarımızın birisi Dina Zakirova. Sirine Zeynetdinova Bulgar Radyosu 5. Milli Muzika Premiyasının altıncısını bilen buleklene. Mertebeli diplom, elbette çiçekler beyleme tamaşaçılarımızın alkışlavı. Sözler avtırı Gülnur İzzatulova, kıyı ise Sirine Zeynetdinova'nıqı. Emine ir yigitlerimiz arasından en muңлы jırşı kim eken? İratlar arasında en maңлы jırşı. Yürek minde, benim yürek sinde, senin gözler benim gözlerde. Kaynar dayanıp, şalak hisler tatıp, kirek tügül hatta süzlerde. Kar bir tügül bulup, kirpirgine bulup, şalak arasından erelme. Şalam bulan, mehabetin bilen, yüreğine ütüp kirerime. Sandık aşvar bulayık, dalga ışıp bulayık, mınga kümük nazlı kişilerine. İşitmesin şidler, soğutmasın şiller, yürekteki kaynar hislerine. Kalbirtigi bulup, kirpigine konup, jala kararşımdan ererme. Maңla jaram bulup, mehabetin bilen, yüreğine ütüp kirerme. Sen benim canım, ben o senin canım. Birbirimiz için biz girek. Saralı kızlarda, jırlağın ürlerde, birbirimiz için biz direk. Var bir tügül bulup, kirpigine konup, jala kararşımdan ererme. Maңla jaram bulup, mehabetin bilen, yüreğine ütüp kirerme. Var bir tügül bulup, kirpigine konup,
диплом Булгар радиосының 5-ші милли музыка премиясының алтын сыны шәшәкләр белән бүләкләнә. Жырның авторы Ирек Абдрахманов бүгенге көндә Германиядә яши, истәлекле бүләкләрне һәм безнең җылы алкышларыбызны түкмичә аңа Гөлнур Галимова тапшырачак. Гөлназ, синнән сорамый булдыра алмыйм бүген. Син хәзер ничә кило? Нәрсә, ябыкканмынмы? 56 килограмм тирәсе. Шуларның ничәсе лак һәм грим инде? Ничек кенә карасак та, синекеннән җиңелрәк ләйсән. Ә минеке матурырак. Кайсыбыз зәвыклырактыр әле? Иң зәвыклы җырчы. Kişirəsən minnem yalğışlarımını Yüreğimni davalıysan alıp sağışlarımını Rəhmət sina siğən yarım Yanda bulğanın üçün Senden başqa bu dünyada Yok minim yakın kişim Rəhmət sina siğən yarım Yanda bulğanın üçün Senden başqa bu dünyada Yok minim yakın kişim Tiksingene yaratasın Mine şulay üzülüp İnernüle şaklarda da Yüreğinde düzemlek Rahmet sina sigen yarım Yanda bulğanın için Senden başqa bu dünyada Yok minim yakın kişim Tiksingene süzleşmişe Güya canı ubesin İntirende yaşırıngen Hislerimle kurasen Rahmet sina sigen yarım Yanda bulğanım için Senden başqa bu dünyada Yok minim yakın kişim Rahmet sina sigen yarım Yanda bulğanım için Senden başqa bu dünyada Yok minim yakın kişim Rahmet sina sigen yarım Yanda bulğanım için Senden başqa bu dünyada Yok minim yakın kişim Rahmet sina sigen yarım Yanda bulğanım için Senden başqa bu dünyada Yok minim yakın kişim Senden başqa bu dünyada Yok minim yakın kişim Yok minim yakın kişim Татарстанның халық артисті Резида Шарафиева. Болгар радиосының 5-ші алтын йылдыз милли музыка премиясы сыны белән бүләкләнә. Көчле алкышлар. Гөлназ, шуны карап торам әле. Бигрәк ыспай сине, бигрәк сыйпап кына йөрисең. Бөтен дөнья бит ак һәм йомшак кына түгел. Матурым, синең әле минем шәнешкеләремне күргәнең юк.
Қыңғырау шешегі шенішкілі болады мені. Бір иснесең йоклата. Сен білесің кім? Ябылып бітмеген краннан әул нервыға тие. Тып-тып танып тұра тұрған, ярар әйтсем әйтем енді, бәллүр тамшы сыман. Бәллүр. Шәлпірәмә келген бәллүр. Нәрсе? Қазір біз сіздің алдығызға бір қошан тыңлап туя алмаслық жыршыны һәм аның ижатташ дусларын шақырабыз. Иң ижади төркем. Күзләреңдә тирән сер бар, күңел көзгесеннән карыйса. Шул күзләрдә өмет уты минем, китәм дисең нигә калмыйса. Күккә тиңли микән инде сине, әллә тирән диңгез карашы. Күзләремнән алмай, хыял томанында тырышып. Күккә тиңли микән инде сине, әллә тирән диңгез карашы. Күзләремнән алмай, хыял томанында Мәңгейсләремдә калыр инде. Күккә тиңли микән инде сине, әллә тирән диңгез карашын. Күзләреңнән алмай, хыял томанында тырышып. Күккә тиңли микән инде сине, Күзләреңнән алмай, хыял Алтын Йолдыз Милли музыкаль премиясында иң ижади төркем номинациясында җиңүче Ришат Төхвәтуллин. Һәм аның ижади төркемендә сәхнәгә чакырабыз. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Алып баручылары
Sümbül Evliya Ahmetova, Rüstem Gatavulin hem yaş mütteşir Aliya Karaçurina, Biyişler Marcel Samigullin, Anastasiya Labaza, İlgiz Bedretdinov, Leysen İdrisova, İngilizce müzikantlar Rinat Rismatov, Dojgan İbrahim Halilov, hem tauş rejissörü Aynur Ziyazetdinov, elbette Rişat Tahvatullin Uze. Ollarında güller şeşek atsın, yıldız kıyılıp varsın izine. Katın kızını büyük diye beytsem, eytem onu bari özüne. Ey rahmet indi İlfar. Bu yıllar sana bağışlanmadı şul Gülnaz. Kimge? Tatar halkının yaratkan kızına. Халык мәхәббәте. Hatun kızlar arasında halk muhabbeti nominasyası jinguvchisi Tataristan'ın ot kızan artisti Güzel Urazova. Mertebeli diplom, teşekkürler beyleme hem Bulgar Radyosu'nun 5. Altın Yıldız Milli Müzik Premiyası'nın sını bilen buleklene. Kışlı alkışlar. Rahim edip alınız. Mevzu rahmet. Бик кыска гомер бирелгән кешеләргә Алладан изге эшләр калдырып үлгән мәңгелекне яулаган. Киләсе номинация. Халык мәхәббәте.
сандылғаш ерте келген жерге жылы яз болғаш миңа болмай тұрған миңа болмай тұрған миңа болмай тұрған бір яр болғаш миңа болмай тұрған миңа болмай тұрған миңа болмай тұрған бір яр болғаш ұшырашуны күтем игрек ашқаннан минуты дауаның әлі ел кебек мәхәббәтім минем жырланмаған мұңлы дер жыр кебек мәхәббәтім минем жырланмаған мұңлы дер жыр кебек Olar appak kar kebek Мәхәббәтім минем Алырын иткен шулай бір жыр кебек Мәхәббәтім минем Алырын иткен шулай бір жыр кебек Şolay bir jır kebek Мәхәббәтім минем Алырым икән шулай бір жыр кебек Мәхәббәтім минем Алырым икән моңлы бір жыр кебек Алырым икән моңлы бір жыр кебек Алырым икән моңлы бір жыр кебек Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Айдар Галимов. Болгар радиосы 5-нче милли музыка премиясының алтын йолдыз сыны белән бүләкләнә. Айдар әфәнде, халкыбызга инде тагын бер җыр бүләк итсәгезче. Хөрмәтле дусларым, бергә булыйк, бердәм булыйк. Бер-беребезнең һәрбер мизгелнең кадерен белик. Dünyalarının sihri kıllarından iki yürek birge beylene Şundan sihri kıylar dolkanında Dünya ışmaklarga eylene Yazgan yazmışımız, kılgan yalgışımız Utta yanıp kıyır süyürler Şatlık çişmesi de Бәхет таулары да шушы сөюләрдән өйелләр Язган язмышыбыз, кылган ялгышыбыз Утта янып көйеп сөюләр Шатлык чишмәсе дә, бәхет таулары да шушы сөюләрдән өйелләр Ялгызлыкта калдырмасын Ходай Ярдәм итсен ялгыз ярларга Ике йөрәк бергә булса гына Тылсымнары үтә җаннарга Язган язмышыбыз, кылган ялгышыбыз Утта янып көйеп сөюләр Шатлык чишмәсе дә, бәхет таулары да
şuşa süyülerden kıyırlar. Dünyalarının sihri kıllarından Güreledir ömür yılları. Sen yanımda bulsan agar irkem Jırlap öter durmuş yolları. Yazılan yazmışыбыз, kılgan yalgışыбыз Utta yanıp kıyıp süyürler. Şatlık çeşmesi de, bәхет tağları da Şuşu süyülerden kıyırlar. Yazılan yazmışыбыз, kılgan yalgışыбız Utta yanıp kıyıp süyürler. Şatlık çeşmesi de, bәхет tağları da Şuşu süyülerden kıyırlar. Şatlık çeşmesi de, bәхет tağları da Şuşu süyülerden kıyırlar. Şuşu süyülerden kıyırlar. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Бәхетләргә тулган мәлдә, шатлыклардан ташыганда, дус ишләр ярдәм көткәндә, бергә булыйк һәр даим дә. Кайгыларны бергә бүлик, бигәндә бер типтерик, җырлаганда, моң акканда, аерылмый бергә булыйк. Туй мәҗлесләр булып торсын, яшь сабыйлар туып торсын, гаилә учагы балкып торсын, милләтебез мәңге булсын. Саубуллашыр мизгилләрдә күңелегез һич төшмәсен. Белегезче, җыр-моң исә радиобызда һич бетмәсен. Бергә җырлыйбызмы? Бәйрәм белән барчагызны да. Безнең белән бергә булыгыз, дуслар. Әйдәгез хәзер бергәләп җырлыйбыз, кушып таны.
sizga da, bizga da yoqti yulduzlarday balqib, yonib yasharga yotsin. Kelesi yılga 6-cı Bulgar Radyosu'nun Milli Muzika Premiyasında ışraşırga yazsın. Bugungi bayramni olib bordilar Bulgar radiosi olib boruvchilari Leysen Garifulina, Gulnaz Fayzrahmanova, İlfar Karimov, İlfaq Hafizov ham biridagi barcha Bulgar radiosi ham Yangi asr teleradio kompaniyasi xizmatkorlariga zo'r rahmat. Ham albatta bizning sharada qatnashgan barliq jirchilarga tag'in bir qat olqishlaylar. birga bo'lib, birdam yonib, bayram bilan Kelasi uchrashuvlarga qadar Baxtli bo'ling'iz. Zo'r rahmat, hurmatli tomoshabinlarimiz. Zo'r rahmat sizga. Kelasi uchrashuvlarga qadar.